Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Шолы ветеринар табиблары итнең сыйфатын тикшерә, тикшерү чарасы ничек узды. 1 апрельдан Татарстанда язгы чакырылыш башланды. Ярчалыда чакырылыш компаниясы ничек эшли. Дөрес сөйләү һәм язу, Россиядә тоталь диктант узды. Ошаныгыз, ләкин тикшерегез, шолы ветеринар табиблары итнең сыйфатын кибет һәм базар киштәләренә эләккәнче тикшерә. Бу мәҗбүри процедура. Исегезгә төшерәбез, күрше Удмуртия республикасында Себер түләмәсе очрагы ачыкланды. Бу авыру ферма хайваннары өчен генә түгел, кешеләр өчен дә куркыныч. Тикшерүнең ничек үтүе турында алдагы материалда сөйләрбез. Көн сайын Чаллыга, Тукай, Әгерҗе, Менделеевск районнарыннан ит китерәләр. Сатучылар билгеләп үткәнчә, узган ел белән чагыштырганда 1 килограммның бәясе 50 сумнан 100 сумга кадәр арткан. Мәсәлән, хәзер итнең йомшак җире 600 сум, кабырга, түш урыннары 480 сум тора. Шул ук вакытта сатып алулар 20%-ка кимегән. Элеккеге бәя белән сатабыз. Үзебезнең товарны карата алабыз, но бәяләр алу бәясе кыйбатланды. Тырышабыз инде клиентларны югалтмаска. Төшеп бирәбез. Сатучылар билгеләп үткәнчә, сатып алучылар ит сайлаганда үз белемнәренә генә өметләнәләр. Шулай итеп, алар визуаль тикшерү үткәрәләр. Халал ит аласы килә. Чиста, тәмле, яхшы пешергән, яхшы ашаткан, менә шул тәмле ит алабыз инде, менә халал шушы хатынга киләбез инде, менә гел халал ит сата дип. Ләкин барысын да күреп һәм ис буенча гына билгеләү мөмкин түгел. Барлык ит тә сую пунктлары аша инде тамга белән килә. Әгәр дә шик туа икән, лабораториядә белгечләр итне шул исәптән Себер түләмәсенә дә тикшерәләр. Алар пробалар алалар, микроскопия үткәрәләр. Тагын бер проба бак лабораториягә җибәрелә. Сибирская язва, острозаразное заболевание, является зоонтропонозом, то есть передается от животных человеку. Человек может заразиться при употреблении зараженного мяса, а также при убое скота, при разделке туши. И в домашних условиях обезвредить зараженное мясо сибирской язвы невозможно. Только при промышленных условиях это происходит при высоких температурах и в закрытых котлах. Монда шулай ук итнең сыйфаты тикшерелә. Тикшерү итнең чиста булуын күрсәтте. Куркыныч бер нәрсә дә табылмады. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Яршолда глобус тукталышында жир асты кичүен яңартуга керештеләр, төзүчеләр әлеге сүтү эшләре алып бара. Исегезгә төшерәбез, әлеге объект капиталь ремонтланачак. Бу урында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Глобус тукталышындагы жир асты кичүен яңарту күптән таләп ителгән. Анда баскычлар җимерелгән, стеналарда ярыклар һәм тишекләр дип зарлана шәһәр халкы. Да какая эстетика, что тут все исписано, измазано, исчеркано. Конечно, чтобы комфортно было, красиво, удобно, но чтобы никто не портил. И не надо, я считаю, вот эти тут торговые центры устраивать, торговые свои палатки. Подземка была, в принципе, в таком же состоянии, как и сейчас. И ремонт, думаю, нужен, чтобы убрать всю сырость и грязь. По крайней мере, вот в этих балкончиках, или как это еще называют. Жир асты янында Вахитов проспекты аша киләнә торган жир өсте җәяүләләр кичүе җиһазландырылган. Светофор инде урнаштырылган. Якын көннәрдә анда җәяүләләр йөри башлаячак. Здесь нам сказали перекроют. Ну, сейчас уже сделали надземный светофор. Пожалуйста. Здесь ремонт начнется, светофор, люди будут ходить поверху. Шәһәр администрациясендә хәбәр итүләренчә, жир асты кичүендә эшләр Вахитов проспектында капиталь ремонт кысаларында башкарылачак. При благоприятных погодных условиях работы будут завершены в течение 3 месяцев. В этом году будет отремонтировано 6 подземных переходов. Это остановки «Глобус», «Океан», «Райисполком», «Домостроители», ДК «Энергетик» и «Джумба». Шәһәр халкыннан вакытлыча уңайсызлыкларны аңлауларын сорыйлар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итә аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 301 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. 1 апрельдан Татарстанда язгы чакырылыш башланды. Ул 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Армия сафларын 18 яшьтән 27 яшькә кадәрге яшьләр тулыландырачак. Аларга 1 ел хезмәт итәргә туры киләчәк. Татарстаннан хәрби хезмәткә 3000ннән артык кешене чакыру планлаштырыла. Армиягә чакырылучылар белән безнең төшерү төркеме дә аралашты.
Повестка алгай шунду хәрби комиссариатка килдем дип уртаклаша 22 яшьлек Максим Мукаев. Быел егет югары белем турында диплом алачак. Шуннан соң армияга барырга ниятли. Максим сүзләренчә, ватанны саклау һәр ир-атның бурычы. Аларның гаиләсендә барысы да хезмәт иткән. Хәзер чират аңарда. Мне в военкомате пошли навстречу. Уже обозначили, какие войска. То есть хочешь, не хочешь, мое желание учитывают. Я сказал, хочу в спецсвязь. Мне сказали, конечно, пожалуйста. Язгы чакырылыш чорында шәһәрдән 350-дән артык кешене хезмәткә җибәрү планлаштырыла. Чаллар барлык шефлык итү частьләрендә. Президент полкы, Йошк Араладагы 14-нче ракета дивизиясе, Кара диңгез флоты кебек подразделениеләрдә хезмәт итәчәк. Эш армиядан качып йөрүчеләр белән дә алып барыла. Отношение к планистам давно очень серьезное. Наверное, Челны впереди идет в этом направлении всей республики. Работаем. Сейчас на возбуждении по итогам осеннего призыва находится более 6 уголовных дел. В ближайшее время они будут рассмотрены Следственным комитетом, и по ним будет принято процессуальное решение. Шулай генераль штаб белдерүенчә, хәрби хезмәткә чакырылучыларга өстәмә рәвештә электрон рәвештә дә хәбәр ителәчәк. Армияга беренче төркемне озату 24 апрельдән соң планлаштырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яршалыда ветераннарга 400 мең сумга якын акча түләнәчәк. Бу хакта социаль фондта хәбәр иттеләр. Җиңүнең 78 еллыгы уңайыннан сугышта катнашучылар 10 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү алачак. Акчалар апрель аенда пенсия белән бергә исәпләнә. Бу ярдәмне Чаллы шәһәре буенча 31 катнашучы һәм 7 сугыш ветераны алачак. Аның өчен гариза язу һәм документларны тапшырырга кирәк. Без аны автомат рәвештә урнаштырачакбыз. Татарстанда барлыгы бер тапкыр бирелә торган түләүне Бөек Ватан сугышында катнашучы 248 кеше һәм 47 Бөек Ватан сугышы инвалиды алачак. Дөрес сөйләү һәм язу Россиядә тоталь диктантны рус теленнән белемнәрен тикшерергә теләүчеләр узды. Быел ул 20нче тапкыр үткәрелде. Бөтен ил буенча 2000гә якын мәйданчык ачылды. Аларның берничәсе Чаллыда. Безнең төшерү төркеме Яршаллы дәүләт педагогия университетында булып кайтты. Диктант өчен текстны язучы һәм журналист Василий Овченко әзерләгән. Бу Арсеньев буенча экология 2нче дәрес дип аталган материалның бер өлеше. Текст очень интересный, Уссурийский край. Конечно, в тексте очень много встречается трудных мест, таких как, например, орфографические написания, слитно-раздельное написание, наречий, слитно-раздельное дефисное, не и ни. Яшикләре юк иде. Тоталь диктантны теләгән һәркем яза алды. Яршаллы дәүләт педагогия университеты хезмәткәрләре сөйләвенчә, андыйлар 160 кеше. Алар мәктәп укучылары да, студентлар да, төрле һөнәр ияләре дә. Диктантларны язырга яратам. 4-кә һәм 5-кә мин аларны язам. Бүген килдем үземнең белемнәрне тикшерергә. Мин бүген тоталь диктант язырга килдем, уже 2нче мәртәбә. Үземнең белемне тикшерергә килдем. Тоталь диктантны беренче тапкыр язам һәм шулай язып без үзебезнең белемебезне рус теленә тикшерә алабыз дип уйлыйм. Тоталь диктантны язарга 40 минут вакыт бирелде. Ә үз нәтиҗәләреңне 16 апрельдән соң шәхси кабинетта яки Яршаллы дәүләт педагогия университетында белергә мөмкин булачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Иртәгә изге Рамазан айының 21-нче көне сәхәр ашауны төнге 2 сәгать 8 минутка кадәр төгәлләргә кирәк. Авыз ачу вакыты 18 сәгать 30 минутка туры килә. Рамазан айының хәзер соңгы 10 көнлеге бара. Шул көннәрнең берсендә Кадер кичәсе яшерелгән. Белгәнебезчә, бу кичтә әҗр саваплар бергә 1000 бәрабәрендә языла. Дугалар кабул була. Элек кылынган гөнаһлар һичшиксез гафу ителә һәм кешенең еллык язмышы хәл ителә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Внимание, садоводы! Только с 9 по 15 апреля выставка-продажа плодово-ягодных культур от Новосибирского плодопитомника. Ждем вас в ВЦ «Экспокама».